Qonaqlar, әтияниler, укытучылар һәм кадерле укучыларыбыз. Бүгенге шатлыклы бәйрәм белән сезне чын күңелемнән тәбрик итәм. Сезгә саулык, сәламәтлек, шатлык, куаныч, гаилә бәхете телим. 11 ел элек, нәкъ 11 ел элек сезне әти-әниләрегез бәләкәй генә кулларыгыздан җитәкләп шушы гимназиягә алып килде. Ә без сезне каршы алып, классларга алып кирдек. Һәм инде сезгә анда беренче кыңгырау яңгырады. Шушы беренче кыңгырау сезне 11 ел алып килде. Сез инде нәкъ шушы 11 ел түзеп укыган гимназиядан бүген соңгы кыңгырауны ишетәсез. Бу соңгы кыңгырау сезне улы юлга озата. Барасы юлларыгыз киң, сүзләрегез нык, адымнарыгыз нык булсын.